Салам, достар! Сезнең белән мин һәр вакыттагыча Шаян рәссам. Гадәттәгечә стилдә ак кагаз бите, ак кагазга сурәт төшерәбез, кара маркер, рәсем ясау өчен кирәк. Төсле карандашлар рәсемне күңелле шаян итеп бизәргә булышырлар. Әйдәгез, минем арттан кабатлагыз. Бүген без сезнең белән Казан мәчесен ясап карыячакбыз. Башта маркер белән песинең башын ясыйбыз. Менә шундый ике җәя ясап куябыз. Аннан соң аларны дулкынлы сызык белән тоташтырабыз. Менә бу ике почмак мәченең колаклары булыр. Хәзер гәүдәсен ясыйбыз. Безнең мәче нәкъ Бауман урамындагы сын шикелле булачак. Шуңа күрә гәүдәсе аның түгәрәк. Булдырдыгызмы, балалар? Мәче рәсемен ясау бик җиңел. Хәзер аның тәпиләрен ясап куйыйк. Икәү, өчәү һәм дүртәү. Мәченең тырнаклары да бар, ләкин аларны качырган була. Йомшак озын койрык ясыйбыз һәм корсагына озынча түгәрәк ясыйбыз. Я, мәчегә шаганмы? Ой, аны кычакылы баласы килә. Хәзер борынын ясарга тотынабыз. Борынны ничек ясарга икән истә калдырыгыз да, минем арттан кабатлагыз. Кечкенә генә ак нокта калдырып, борынны кара төскә буяп куябыз. Борын астына мыек өчен урын әзерлибез. Я, буламы, балалар? Бу ике сызык песинең елмаюын күрсәтә. Бик шәп. Күзләрен төшерә башласак та була. Ике түгәрәк ясыйбыз. Түгәрәкләр эченә тагын ике түгәрәк ясыйм. Эчке түгәрәкләрне кечкенә генә ак нокта калдырып буяп куям. Нәкъ борынны буяган шикелле. Менә шулай. Ике сызык өстәп куябыз. Безнең Казан мәчесе бик матур килеп чыга. Безнең песиебез бой-бой сызыклы булсын өчен, менә башына шушындый ярым түгәрәкләр ясыйбыз. Бик шәп. Минем арттан кабатлыйсызмы? Артта калмагыз. Безнең Казан мәчесе зур һәм көчле. Койрыгына бизәкләр дә ясап куйыйк әле менә шулай. Эй, мыексыз песи буламы инде? Тиз генә озын итеп мыек ясыйбыз. Безнең песи иң матур булсын өчен. Сезнең мәче дә бик матурдыр дип ышанам. Менә Казан мәчесе әзер. Тик әлегә ул аклы каралы. Минем песи җирән төстә булачак. Аның өчен кызгылт сары карандаш алам. Сез үзегез сайлаган төскә буяласыз. Балалар, мәченең колагын ясарга онытканбыз бит. Тизрәк бу хатаны төзәтик. Менә шулай. Һәм буй башлыйбыз. Ашыкмыйча гына игътибар белән буягыз. Буяганда колак эченә, бизәкләргә һәм борын эченә карандашны тидермәгез. Казан мәчесен бар кеше дә ярата. Алар сөйкемле булып күренәләр. Өстәвенә бик яхшы аучылар. Елизавета патшабикә Петербургтагы сарайны саклар өчен Казаннан 30 мәче китерде. Сезнең игездә песи бармы соң? Аның кушаматы нинди? Ай, бик матур. Я, буламы? Тәпиләрен дә бизәп куябыз. Койрыкны да буярга онытмагыз. Менә шулай. Сез бик яхшы рәссамнар икән. Менә шундый шаян мәче барлыкка килде безнең. Буялмаган җирләрен икенче кат буяп чыгабыз. Менә хәзер бар да әйбәт. Мәченең сырларын көрән карандаш белән буйбыз. Һәрберсен буяп чыгарга кирәк. Койрыктагы сызыкларны да онытмагыз. Бик матур килеп чыга. Әфәрин, кызыл карандаш алып, корсагын буйбыз. Шул ук төс белән әйдәгез әле песинең телен дә буяп куйык.
Яшел карандаш безгә нәрсәгә кирәк булыр икән? Яшел төс белән без аның күзләрен буйыбыз. Әйе, бик матур килеп чыкты. Безнең мәче әзер, дип уйлыйсызмы? Ул бит әле гади песи генә түгел, Казан мәчесенә әйләнсен өчен без аңа түбәтәй киертәбез. Түбәтәйне бизибез. Қолына ләлә шәшәге тоттырабыз. Ләлә шәшәген ясый белмәсәгез, минем арттан кабатлагыз. Булдырдыгызмы? Алайса, әйдәгез, яшел карандаш белән түбәтәйне буярбыз. Һәм шул ук төс белән яфракны да буйыбыз. Инде кызыл карандаш белән әлбәттә шәшәкне буйыбыз. Ләлә шәшәге кып-кызыл, әйбәтләп буягыз. Безнең мәче тагы да тәүфиклырак булсын өчен кара фломастер белән менә шушындый сызыклар сызып чыгабыз. Бик шәп, бик шәп. Сезнең белән бүген мәче рәсемен ясарга өйрәндек. Үзегез дә ясап карагыз. Әлегә мин Шаян рәссам һәм Казан мәчесе сезнең белән сау буллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!